Сәлем, малайлар һәм кызлар. Минем пластилин белән иҗат итәргә яратучы оста куллы дусларым. Бүген Шаян пластилин сезне алма бакчасы буйлап сәяхәткә чакыра. Син әзерме? Алайса әйдәгез бакчабыз өчен агач әвәлик. Мастер-класс өчен безгә түбәндәге пластилиннар кирәк булачак. Куе яшел, көрән, ачык яшел, кызыл һәм кара. Сәяхәттә безне һәр вакыттагыча алыштыргысыз юлдашларыбыз пластик кискеч һәм агач таякчык озата барачак. Ура! Эшкә керешик. Минем нәни дусларым, сез алмалар яратасызмы? Мин үзем бик яратам. Шуңа алма бакчасы буйлап сәяхәт минем өчен әле тәмле маҗара да булачак. Алмалар белгәнебезчә алмагач тәүсә. Бу агач нинди ирек икән соң? Башка агачлар кебек инде. Шуңа күрә хәзер куе яшел төстәге пластилинны ал да, аңардан алмагачның яшел ябалдашын әвәли башла. Ябалдаш ул алмагачның өскел эшендәге яфраклар тупланмасы. Тик башта аңардан кечерәк кисәк бүлеп алып, аны читкә куй. Хәзер бармакларың белән калган пластилиннан зур яссы овал яса. Алмагач яфракларының матурлыгын күрсәтү өчен кырыйларын дулкынлый. Аннары бу яссы детальны кәгазь битенә беркет һәм аңа бармакларың белән баскыла. Әвәләве бигрәк кызык, әйеме? Яшел юкабыз өстендә үзеңнең бармакларыңның изен калдыр. Һич тә иренмә. Ябалдашыбыз астына тагын бер бүдерә булут ясап куябыз. Моның өчен куе яшел пластилин кисәген яссы һәм дулкынлы итә, аны кәгазьгә ябыштыр. Миңа кара да, минем кебек эшлә. Чиратта крем пластилин. Аны берничә өлешкә бүләргә кирәк булачак. Башта аңардан кичерәк кисәк бүлеп ал, аннары тагын 2 зурракны. Калган материалдан озынча деталь әвәлә. Аны ясыйт һәм почмак формасына керт, тик башы очлы түгел, түгәрәк булырга тиеш. Кара минем бармаклар белән деталебезнең астын ничек ясыйм? Бу алмагачыбызның тамырлары булачак. Алар ярдәмендә агач җир өстенә ябышып тора, үзенә су һәм файдалы матдәләр сеңдерә. Килеп чыккан детальне яшел ябалдашның аз көлешенә беркетәбез. Тик яфраклар безнең көрән кәүсәбезгә ничек ябышып торалар икән соң? Әлбәттә ботаклар ярдәмендә. Шуңа күрә кичерәк көрән пластилинны ал да, аңардан очы тар булган озынча деталь әвәлә. Аннары очлы таякчык ярдәмендә бу ботак өчен кәүсәдә тишек яса. Детальне шуның эченә урнаштыр һәм бераз гына борып куй. Без ничек җитез эшлибез, Күрәсең, алма бакчасында бик каты йөрисебез килә. Мин ул арада крем пластилиннан тагын бер озынча деталь әвәләдем. Син дә минем кебек аны 2гә бүл. Озынча бау әвәләүне дәвам ит. Безгә кабат ярдәмгә очлы таякчык ашыга. Ул яңа ботак өчен урын әзерләячәк. Ботакны урынына урнаштырганнан соң аны матур итеп борып куй. Тик ул кырыйга чыкмасын. Алмагачыбыз өчен ботаклар әвәләүне дәвам итәбез. Һәм ярдәмгә әлеге дә баягы агач таякчыкны чакырабыз. Икенче детальдә агачта үз урынын алды. Син алмагачның дөньяда 7000-нән артык төре бар икәнен белә идеңме? Ләкин кешеләр аларның нибары 100 төрен генә даими яшый һәм кибетләрдән сатып ала икән. Хәзер агачыбызга тагын да кечерәк ботаклар ясыйбыз. Тагын бераз озынча крем деталь әвәлә һәм аны 2гә бүл. Килеп чыккан ботакларны зурракларына беркет һәм тагын бер ботакны алмагачның нәкъ кәүсәсенә ябыштыр. Бик матур килеп чыкты. Безнең алмагачыбыз аңа күп итеп ботак әвәләп бирүебезгә бик шат. Шуңа күрә яңа ботакларда яңа яфраклар барлыкка киләчәк. Алар нинди төстә булырлар икән? Әлбәттә, ачык яшел төстә. Шул төстәге пластилиннан бер кисәк бүлеп ал да, шарчык әвәлә һәм аны бармакларың белән кыс. Килеп чыккан детальне аскы ботак өстенә беркет. Тагын шундый ачык яшел төстәге яссы түбәрәк ботакларның очларына ябыштырып чык. Менә шулай, афәрин. Безнең эшләнмәбез әзер диярлек. Бик матур килеп чыга. Тагын бер түгәрәкне куе яшел ябалдашка ябыштырабыз. Аннары тагын берсен агач кәүсәсе өстенә. Минем бармакларым артыннан күзәт. Түгәрәкләр дә аларны ябыштырырга урын да кичерәйгәннән кичерәя бара. Тик син буш урыннар табарга һәм аларны ачык яшел яфраклар белән бизәргә тырыш. Син алмада бик күп витаминнар булуын һәм аның сәламәтлек өчен бик файдалы булуын белә идеңме? Менә шулай. Һәм алмалар суда батмый. Чөнки аларның 4тән 1 өлеше һавадан тора.
Сүз уңайыннан син мастер-классыбыздан соң тәҗрибә максатында берничә алманы сулы савытка салып карый аласың. Әйдә бәхәсләшәбез. Алар диңгездәге кораблар кебек йөзеп йөриячәкләр. Ышанмасаң, ышан. Алмагачларның кайрысы ниндирәк була икән? Ул җепселләрдән тора. Шуңа күрә карап торышка бер төсле һәм тигез түгел. Әйдәгез кулга пластик кискеч алыйк та, алмагачыбыз кәүсәләренә һәм ботакларына кайры ясап чыгыйк. Моның өчен кран детальләргә сызыклар сызырбыз. Алмагачта кемнәр яши икән? Анда алмалар, ботакларда утыручы кошлар яши, бу тиеннәр дә, ябалаклар да һәм агач эчендәге куышларда яшәүче башка хайваннар да булырга мөмкин. Менә сызыкларны сызабыз. Хәзер инде, дустым, без дә куыш ясаячакбыз. Моның өчен кечкенә генә кара шар чыга вәлә, аны бармакларың белән кыс, тигез түгәрәк яса һәм агач кәүсәсенең уртасына беркет. Ай, алмадан башка нинди алмагач була инде ул? Тизрәк кызыл пластилинны алабыз да аңардан сусыл алмалар әвәлибез. Алманың формасы нинди? Әлбәттә түгәрәк. Пластилиннан кичерәк кисәк бүлеп ал һәм 7 бармакларың белән алардан шарчык яса. Аннары аларны агачыбызга беркет. Менә шулай. Бик матур килеп чыга. Җитешәсеңме, дустым? Ай, алмалары бигрәк тәмле күренә. Кып-кызыллар. Минем барлыгы 11 алма килеп чыга. Хәзер соңгысы да астқы ботакта үз урынын алачак. Нинди матурлык! Мин инде алма исен сизә башладым. Сиңа агачлар әвәләве ошадымы? Алайса, тагын беренче алмагач яса да синең чын алма бакчасы барлыкка киләчәк. Ә мин әлегә синең белән сау буллашам. Хуш, дустым!